Әссәламү галәйкүм, мөхтәрәм милләттәшләребез. Төрле төбәкләрдә яшәүче халкыбыз тормышындагы вакыйгалар һәм яңалыклар белән таныштыруыбызны дәвам итәбез. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Бүгенге чыгарылышта Казан театр училищесына 100 ел. Театр ул искиткеч катлаулы зур гаилә, һәм менә театр училищесы шушы зур гаиләнең кирәк булган бөтен башка белгечләрен дә күз колак булып шулар аларны да хәзерли белә. Ижауда гомер итүче хирург Наил Шәрипов. Син һәрвакыт тырыш, оек акыллы, матур киемне, татарлар өчен анысы да мөһим. Гел ниндидер эш белән мәшгуль булырга тиеш. Үзеңнең үрнәгең дөрес булса, балаларың синнән үрнәк алырга тиеш. Әсәкәйнең Елмаю балалар бакчасы. Минем ике балам йөриләр балалар бакчасына. Балалар бакчасында алар татарча шигырьләр сөйләргә өйрәнәләр, татарча биюләр бииләр. Магнитогорскида Хәтер татар җыры фестивале узды. Узган ел безнең онлайн булгач 48 заявка булган, быел 72 заявка килде, без бик шат. Быел Казанның данлыклы театр училищесы 100 еллыгын билгеләп үтә. Әлеге һөнәри уку йортын тәмамлаган күренекле сәнгать әһелләрен санап китсәң, тапшыру вакыты да җитмәс. Бер гасыр дәвамында ул үзенең эшчәнлеген киңәйтеп, театр һәм сәнгать белән бәйле булган белгечләр әзерләп чыгара. Үзенең мәшһүр юбилеен Казан театр училищесы республикабызның Камал сәхнәсендә үткәрде. Әлеге театрга нигез салучыларның да күбесен нәкъ менә ул укытып чыгарган. Вакыйга урыныннан безнең видео язма. Казан театр училищесының тарихы 1922 елның 26 сентябреннән башлана. Татар дәүләте театры өчен актерлар әзерләү максаты белән ТАССР һөнәри белем буенча баш идарә коллегиясе карары белән Татар театр техникумы оеша. Директор итеп Зәйни Солтанов билгеләнә. Техникумның татар бүлегенең беренче мөгаллимнәре булып Зәйни Солтанов, Кәрим Тинчурин, Салих Сәйдәшев, Фатих Әмирхан булалар. 16 студент кабул ителә, 1922 ел азагында 30 студент укый. Беренче чыгарылыш 1926 елда була. Алар арасында Галия Булатова, Галия Кайбицкая, Галия Нигматуллина, Хаким Салимҗанов, Кәшифә Тумашева, Риза Ишморат, Каюм Бариев, Зариф Закиров, Фуат Саллауи, Мәрьям Чанышева һәм башкалар. 1941 ел Бөек Ватан сугышына кадәр бүгенге Казан театр училищесы исемен үзгәртеп, белем бирү буенча эшчәнлеген киңәйтеп тора, ләкин ябыла. 1944 елның 1 март карары белән Казан музыка училищесы бинасында ачылган Татар дәүләт театр училищесы 1945 елның язында беренче укучылар кабул итә башлый. Мөгаллимнәр арасында Ширияздан Сарымсаков, Кәшифә Тумашева, Габдулла Шамуков, Луиза Салих-Әскәрова, Касыйм Шамил, Петр Якушев, Михаил Пейсахов, Хатип Госман укыта. 1952 елда сәбәбен әйтеп тормыйча Татар дәүләт театр училищесын ябалар. Һәм аны яңадан 1962 елда гына Татарстан АССР мәдәният министры Булат Гыйззатуллинның шәхси тырышлыгы нәтиҗәсендә яңадан ачып җибәрәләр. Аңа Качалов театры ишеге алдында өч бүлмә бирелә. Киләсе уку елында пединститутның физик тәрбия факультетында берничә бүлмәгә урнашып торалар. Аннан соң Гоголь урамындагы ветеринария дәваханәсе урнашкан бинаның икенче катына урнашалар. ТАССР Министрлар Шурасы рәисе урынбасары Рәйсә Ярмөхәммәтов ярдәме белән дәвахана бинасы тулаем уку йортына бирелә. Шулай итеп, 30 ел эчендә 8 бина алмаштырып, театр училищесы хәзерге бинасында эшли башлый. Бүген дә исән һәм училищены 1981 елдан алып 1997 елларга кадәр җитәкләгән Мәсгут Имашев белән дә истәлекләрне барладык. Мин эшләгән дәвердә чыгарылган студентлар бүгенге театрларны тотып торалар. Камал театрында да, Тинчурин театрында да, Түбән Камада да һәм Курчак театрында да. Чөнки бик әзерлекле актерлар чыгалар. Киләчәктә дә шулай булачак ул. Шулай булачак. Театр училищесы татар театр сәнгатенә нык тәэсир итәчәк. Мин сөенәм анда эшләп китүем белән. Һәм бүген килеп театрларда артистлар сәлам бирәләр икән, минем өчен менә шул шатлык шул. Мәсгут абыйдан соң училищены Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Гыйлемхан Һади улы Мөбәрәкшин җитәкли башлый. Ул 23 ел дәверендә бу уку йортын тагы да зуррак баскычларга күтәрергә ярдәм итә. Хәзер инде белем йортын Руфина Ринат кызы Таҗетдинова җитәкли. Шулай итеп, Бер гасырлык юбилейга да килеп җитә Казан театр училищесы. Һәм аны ул Галиәсгар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры бинасында билгеләп үтте. Фойе бу көнне театр училищесын тәмамлаган укучылар һәм анда укыткан мөгаллимнәр белән шыгрым тулы иде. Күтәренке кәеф һәм чын театраль мөхит хөкем сөрде. Училищены олуг юбилее белән котларга хөкүмәт һәм хакимият башлыклары да килгән иде. Училище үзенең матур элеккеге традицияләрен саклый белә, киләчәктә яңа чаралар эзләп матур нәтиҗәләр белән эшли белә. Әле театр бит инде ул искиткеч катлаулы зур гаилә, һәм менә театр училище шушы зур гаиләнең кирәк булган бөтен башка белгечләрен дә күз колак булып шулар аларны да хәзерли белә. Инде мин аңлыйм, 100 еллык юбилейга театр училищесының үзенең бинасына төзекләндерелгән матур мәхәббәт шундый эш урыны белән киләсе килгәндер әле, мин һичшиксез менә әзрәк дөньялар тынычланып киткәннән соң без инде ул мөрәҗәгатьне республикабызның президенты Рөстәм Нургали улы Миңнехановка җиткерәбез, ул ул мәсьәләне игътибарсыз калдырмас дип уйлыйм. Әле сезнең матур киләчәгегез алда. Мөгаллимнәргә мактаулы исемнәр, хатлар да тапшырылды. Татар театрлары коллективлары да чыгыш ясады. Чөнки аларда күбесенчә училищены тәмамлаган актерлар һәм белгечләр эшли. Шуларның берсе Фәрит Бикчәнтаев. Ул да хәзер театр училищесында укыта һәм татар бүлегенә хас булган традицияләрне дәвам итәргә тырыша. Бик нык дисциплина. Соңа калулар юк. Әгәр дә бер соңа кала, ике соңа, без ул андый студент белән саубуллашабыз. Бу инде менә Марсель абый керткән нәрсә. Уку системасы әлбәттә алышына. Ә инде татар театрына шулай ук, мәсәлән, Илдар Хайруллин ул алып бара традицияне, менә мәсәлән, Марсель Сәлимҗанов башлаган традицияне. Мин бәлки икенче төрлерәк укытамдыр. Ә Тинчурин театры өчен анда аерым хәзер традиция. Алар үзләренчә укыталар, үзләренең театры өчен укыталар. Мәсәлән, Курчак театры хәзер алышынды, анда сәнгать җитәкчесе Илгиз Зәйниев, ул әлбәттә үзенчә укыта, үзенең программа буенча укыта. Шуңа күрә бердәм бер система бүгенге көндә юк. Училищеда 40 елдан артык сәхнә теле осталыгын укытучы Рәүф Мәхмүтов та элеккеге һәм хәзерге укучылар арасында аермалар һәм уртак сыйфатлар да күрә. Хәзерге көн турында сөйләгән вакытта, шулай ук яшьтән безнең училищебызга укырга киләләр һәм алар үзләренең булачак һөнәрләрен, профессияләрен ныграк үзләштерәләр дип мин әйтер идем. Чөнки әле мәктәп яшеннән яңа гына мәктәптән 9 класс бетереп килгән балалар, алар бик тыңлаучан һәм нәтиҗәләре дә аларның бик куанычлы. Чөнки ихласлык дигән әйбер ул артист өчен бик кирәкле нәрсә. Ә киләчәк бармы? Әлбәттә бар. Казан театр училищесы армый-талмый мәдәниятебезгә хезмәт итеп, аның киләчәген төзи алырдай сәнгать белгечләре һәм татар халкының олуг шәхесләре булырдай кешеләрне тәрбияли. Зөһрә Фатыйхова, Татарлар, Казан. Ул һәр вакыт эзләнүдә максатчан, тырыш. Ижауда яшәүче милләттәшебез Наил Шәрипов турында якыннары шулай ди. Ул йөрәк һәм кан тамырлары буенча хирург. Студент елларыннан башлап беренче тапкыр ак халат кигәнемә 35 ел ди Наил Илдус улы. Тәҗрибәле табиб һөнәри өлкәдә зур уңышларга ирешкән. Ә аны аңлап ярдәм итеп торучылары аның гаиләсе. Ике кызына һәм улына кечкенәдән милли тәрбия биреп үстерә, үз милләтен, туган телен яратырга өйрәтә. Наил Шәрипов турында тулырак алдагы сюжетта. Наил Шәрипов Ижауда хөрмәткә лаек зур тәҗрибәле табиб. Ул йөрәк һәм кан тамырлары буенча хирург. Беренче тапкыр ак халатны Ижау медицина училищесына укырга кергәч, 15 яшемдә кидем һәм шушы һөнәремә тугры калдым ди ул. Әлбәттә, озак еллар укырга, гыйлем тупларга туры килә. Эше зур сабырлык та сорый. Тик авыр дип зарланганы юк аның. Бер эш тә авыр түгел. Ул чыннан да уйлап карасаң, төптән яратып эшләгән эш беркайчан да авыр булмай. Шуңа күрә үз-үзеңне жәлләп эшләмәскә кирәк. Яратып эшләргә кирәк. Аннары соң менә безнең укытучы бар иде, мәктәптә ул һәрвакыт әйтәдер иде. Сиңа эш җиңел бирелә икән, син аны эшләгәндә армыйсың да, кыенлыклар да сизмисең. Шуңа күрә үз эшеңдә профессионал булсаң, һәрбер эш сиңа җиңел була. О, кызлар, бик тәмле исләр чыккан. Исәнме, кызым, нәрсә пешердегез? Менә өчпочмак, әйдә чәй эчәбез. Әйдә чәй эчәбез. Аны һәрвакыт аңлап, ярдәмгә килергә әзер булган кешеләре гаиләсе. Тормыш иптәше Лилия ханым белән алар ике кыз, бер ул тәрбиялиләр. Бергәләп җыйналып күрешүләр сирәк диләр. Уку, эш, һәрберсе мәшгуль. Бик әз булабыз өйдә дигәндәй, йокларга гына кайтабыз, дөрес әйткән Наил. Күрешмәйбез дә. Хоть менә җал көндә өйдә булганда тырышабыз балаларны куандырырга, Наилне куандырырга, камырлар пешерергә менә. Күп вакытларын эштә уздырсалар да, гаиләдә милли тәрбия бирү беренче урында тора. Балаларның барысы да төрле елларда татар гимназиясендә белем алалар. Удмуртиянең милли тормышында актив катнашалар. Өйдә үзара аралашу да бары тик татар телендә. Өч балага дөрес, матур тәрбия бирү авыр булса да, аның да үз серләре бар, ди Наил Шарипов. Үзеңнең үрнәгең булырга тиеш. Син һәрвакыт тырыш, оек акыллы, матур киемне, татарлар өчен анысы да мөһим. Гел ниндидер эш белән мәшгуль булырга тиеш. Үзеңнең үрнәгең дөрес булса, балаларың синнән үрнәк алырга тиеш. Балалар барыбер уңышлы әти-әниләрне яраталар. Нәкъ менә үз үрнәгендә Наил ага балаларын татар булулары белән горурланырга өйрәтә. Без тырыш, эшчән, бердәм халык, ди ул. Тормышның яме, уңышның сере дә хезмәтне сөюдә икәнлегенә һәрвакыт басым ясый. Тормыш гомумән эш белән күңелле булырга тиеш. Кеше беркайчан да тик торырга тиеш түгел. Безнең әниебезнең иң яраткан әйтеме, менә кочагында килеп керәсең әнкәй янына. Мәсәлән, кәефең начаррак, улан сиз бала. Нәрсә булды, нәрсә борчый дип сораштыра, аннары соң әйтә, кәефең юк икән, чык та эшлә, ди. Наил Шарипов зур тормыш тәҗрибәсе туплаган, үз милләтен, телен яраткан шәхес. Декабрь аенда ул 50 яшьлек юбилеен билгели. Үткәннәргә борылып, нәтиҗәләр чыгарыр чак. Яуланган үрләрем күп икән, барысы да Аллаһы Тәгаләнең нигъмәте, ди. Мин һәрвакыт үз гомерем буе саваплы эшләр эшләгәнмендер дип уйласым килә. Мин гомер буе укыдым, кешеләр дәваладым, балаларымны тәрбияләдем, өйләр салдым. Менә бу эшләрнең һәрберсе алар Ходай ризалыгы өчен эшләнә торган, Ходай ризалыгы белән эшләнә торган бик саваплы эшләр дип табам мин үзем. Шуңа күрә мин үз тормышымнан бик канәгать. Шариповлар бар яктан да үрнәк, ныклы гаилә. Ә иң мөһиме, алар гаиләләрен кадерләп, туганлыкны саклап, үз тамырларын белеп яшәүләре белән бәхетле. Ижаудан Нәзир Нығманов, Эльвира Вахитова, Татарлар. Хөрмәтле тамашачылар, сез Татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Әсәкәйнең Елмаю балалар бакчасы. Минем ике балам йөриләр балалар бакчасына. Балалар бакчасында алар татарча шигырьләр сөйләргә өйрәнәләр, татарча биюләр бииләр. Магнитогорскида Хәтер татар җыры фестивале узды. Узган ел безнең онлайн булгач 48 заявка булган, быел 72 заявка килде, без бик шат. Әсәкәйнең Елмаю балалар бакчасы татар теле дәресләре укытылган 3 бакчаның берсе. Аларның төрле чараларда татар телендәге чыгышлары, көзге бакча күргәзмәләре дә, тәрбиячеләр, әти-әниләр һәм балаларның уртак хезмәте. Оренбург өлкәсеннән үз хәбәрчеләребез. Кызлар, сез ниләр эшлисез? Без сөлгеләр чигәбез. Ә нигә сезгә сөлге? Биергә. Ә кайда сез биисез? Бүген бездә клубта Алтын кыз бәйрәме була, шунда биибез. Елмаю балалар бакчасында татар теле дәресләрен 28 ел укыталар. Бу эшне урта төркемнәрдән башлыйлар. Иң олы максатлары балаларда татар телендә сөйләшергә теләк тудыру. Дөньяда күп нәрсә белдем, син туган тел аркылы. Түгәрәк формасында дәреслекләр керә атнасына 2 мәртәбә. Дәрес программалары инде безнең татарча бит инде. Программаларның һәрбер төркемнең үзенең исеме бар. Менә урта төркемнең программасы уйный-уйный үсәбез дип атала. Олырак төркемнең программасы без татарча сөйләшәбез дип атала. Инде мәктәпкә китә торган балаларның программасы атала. Без инде хәзер зурлар, мәктәпкә итә юллар. Һәрбер программаның үз мәсьәләсе була. Балалар өчен дәресләр уеннар рәвешендә уза. Бакчадагы Сөмбелә, солдатка озату, Каз өмәсе бәйрәмнәре дә, райондагы Алтын көз фестивале дә белемнәрне сынап карау өчен уңышлы имтихан. Тәҗрибәләре дә зурдан. Родительләребез дә бу яктан каршылык килмиләр. Аларга күбрәк ошый инде менә шушы балаларның чыгыш ясаулары. Ну, бит инде чыгышта гына эш бармый. Эшне күрсәтергә кирәк, балалар сөйләшергә дә өйрәнергә теләсеннәр. Шул тырышып эшлибез инде, шул яктан менә эшебез уңышка җитсен дип тырышабыз. Әйе, тырыштылар. Алтын көз фестивале хәзерге балаларның туган татар телен яхшы һәм иркен, шагыйрьләрне һәм язучыларны белүләрен, бабаларының традицияләрен хөрмәт итүдән һәм саклауларын күрсәтте. Балалар татар мәдәниятенә тартылулары куандыра. Аннан соң Алтын көзебез безнең менә бу өлкәдә үзенең нәтиҗәсен, үзенең исемен аклады дип уйлыйм. Ә безнең инде балалар бакчасы, алар инде лидерлар, бу Алтын көзнең алар көтеп алалар, шул хәтлек сагынып. Әсәкәйнең Елмаю балалар бакчасында тәрбияләнүчеләр, тамашачылар һәм жюри игътибарына сөлге чиктем биюен тәкъдим итте. Милли киемнәрдәге яшь башкаручылар биюдә татар кызларының күптәнге традицияләрен, бирнәгә сөлге чигүләрен күрсәтә алды. Элек бу мәҗбүри йолада һәр кәләш үзенең бөтен фантазиясен, сабырлыгын һәм оста кул җылысын салган. Бу юлы фольклор номинациясендә беренче урынны Әсәкәйнең Елмаю балалар бакчасы яулады. Кызым татарча җырлар җырларга ярата, табышмаклар әйтә, бию хәрәкәтләре күрсәтә. Балалар бакчасында татарча шигырьләр сөйли. Минем исемем Шайдуллина Оксана, һәм балаларымда нык матур татар исемнәре Самира, Рамина, Рамадан. Минем ике балам йөриләр балалар бакчасына. Балалар бакчасында алар татарча шигырьләр сөйләргә өйрәнәләр, татарча биюләр бииләр. Без өйдә татарча яшәргә тырышабыз. Машинада барганда татарча җырлар кабызабыз аларга. Фестивальне оештыручылар әлеге конкурс проектының үсеп килүче буынны балалар бакчасыннан ук татар мәдәниятенә җәлеп итүдә кабат зур әһәмияткә ия булуын күрсәтте. Оренбург өлкәсе Әсәкәй районы, Фирүзә Абсалямова, Татарлар. Быел Хәтер татар җыр иҗаты фестивале Магнитогорскида 16нчы тапкыр үткәрелде. Халык җырларын һәм мөнәҗәтләрен саклау максатыннан эшләнгән бәйге башта җирле татарлар чарасы буларак оештырылды. Хәзер аның турында Чиләбе өлкәсеннән читтә дә беләләр. Россиянең төрле төбәкләреннән быел 70-тән артык кеше үз сәләтләрен күрсәтте. Аларның 30-ы гына гала-концертта чыгыш ясау мөмкинлеген алды. Киләсе видеоязма конкурсның йомгаклау чарасыннан. Хәтер татар җыры фестивале Магнитогорскида 16 ел элек борынгы халык җырларын торгызу һәм саклау максатыннан башланды. Мөнәҗәтләр белән бит инде безнең бик андый ни, безнең шәһәребездә дә бер ике генә ансамбль бар инде. Хәзер теге картлар инде безнең дөньядан китә бара мөнәҗәтләр белгән. Менә бүтән төбәкләрдән булды безнең шундый матур итеп мөнәҗәтләр җырлаучылар. 5 кенә заявка килде безнең, но алар барсы дагын ансамбльләре дә бар, солистлары да бар. Бик матур менә мөнәҗәтләр бик үзенчәлекле булды. Узган ел безнең онлайн булгач 48 заявка булган, быел 72 заявка килде, без бик шат. Безнең коллективка 6 ел. Коллективның исеме Сандугачлар. Бу мероприятиега без килдек Верхнеуральскидан. 6 ел эчендә Сандугачлар ансамбле 10-га якын шәһәрдә чыгыш ясарга өлгергән. 60 чакрым ераклыкта урнашкан Магнитогорскига коллектив беренче тапкыр килгән. Сәхнәгә чыгар алдыннан алар берничә тапкыр репетиция ясыйлар. Ие, мондый җитди чарада күршеләр алдында чыгыш ясау дулкынландыргыч, диләр хатын-кызлар. Без өчебез килдек Кемерово өлкәсеннән, Прокопьевский дигән шәһәрдән. Безнең шәһәрләрдә аны бик күп татар яши. Без татар телебезне онытмаска тырышабыз, җырларны өйрәнеп кенә барабыз. Менә һәрвакыт репертуарыбызны яңартып, яңартып, искечә борынгы замандагы җырларга маташан булабыз инде. Бу ханымнар йомгаклау концертында катнашу өчен 2000 чакрымнан артык юл үткәннәр. Ераклык безнең милләттәшләребез белән танышу, дуслык өчен киртә була алмый, диләр алар. Мондый очрашулар һәрвакыт эш тәҗрибәсе белән уртаклашырга ярдәм итә. Танышу Магнитогорск халыклар дуслыгы йортының татар мәдәнияте бүлеге үзешчән коллективлары чыгышлары белән үрелеп барды. Фойеда шулай ук кул эшләре күргәзмәсе дә оештырылган. Бу чәчәкләр, бу короналар балаларга, яңа елга. Осталар әйтүенчә, кайбер кул эшләре бүген дә актуальлеген югалтмый икән. Заказ бирәләр бик күп иттереп, особенно менә воротникларга күчтеләр җәен. Берничә ай элек милли күлмәкләр тегә башлаган Лилия Рөстәмовага әлеге шөгыле үз асылына әйләнеп кайтырга ярдәм итә. Сейчас изучаем язык, язык изучаем и ислам, то есть вероисповедание полностью, так что все это близко. Агап районының Первомай авылыннан Чишмә балалар коллективы Магнитогорск чараларында һәрвакыт актив. Күргәзмәгә үз куллары белән ясаган курчаклар һәм, әлбәттә, музыкаль бүләк алып килгәннәр. Озакламый сәхнәгә Башкортстанның Учалы районы Ахун авылыннан килгән Күчтәнәш ансамбле дә чыгачак. Мы участвуем уже 4-й год, просто первый год мы приезжали, а 2 года после этого мы участвовали в онлайн-формате, и в этом году решились приехать еще. Узган 2 ел онлайн форматта узган бу конкурс турында илнең башка төбәкләрендәге ватандашларга да белергә мөмкинлек бирде. Быел ул 2 форматта да узды. Бу бәйрәм хуҗаларына, иман саклаучыларга, изге гамәлләре өчен савап бирсен Хак Тәгалә. Халкыбызның борынгы җыр сәнгатен саклауга юнәлтелгән әлеге проект соңгы елларда татар композиторлары әсәрләрен башкаручыларын да үз эченә алды. Быел Хәтер җыр фестиваленең гран-приен Омск шәһәреннән Фәйлә Шумарова яулады. Магнитогорскида йола буенча ел саен көзен уздырыла торган бу фестиваль татар халкының хәтер көненә багышлана. Әлбәттә, еллар узу белән проект бераз үзгәрде. Әмма ул Магнитогорск татарларын гына түгел, ә илебезнең башка төбәкләреннән ватандашларыбызны да берләштерүче тагын бер чара булды. Гөлдар Хафизова, Татарлар, Магнитогорск. Бүгенгә менә шулар, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Төрле милләт кешеләренең иң югары максатларга ирешү өчен берләшүе, ватанга карата чиксез мәхәббәте һәм ватанпәрвәрлеге халкыбызга тарих сынауларын җиңеп чыгарга ярдәм иткән. Без көчле, бердәм халык. Сау булыгыз.